Bizde konakta Tatarstan'ın atqazangan artisti Rifat Zaripov. Hayırlı gün isemiz. Hayırlı günler isemiz. Rifat Bilgenov işemne Bulgar radyosu yıl sayın tamaşaçılarına zor bulak әзірлейме. Ол 30 август Республика күні һәм шәһәр көнендә бәйрәм концерты. Анда siz de катнашачаксыз. Менә сезнең өчен нинди шара ул? Нинди тамаша? Нинди шара дип бу инде минем өчен генә түгел, Татарстан Республикасында яшәгән гомумән татар, үзен татар дип санаган татар кешесе өчен зур бәйрәмдер. Безнең бу республика көнендә, шәһәр көнендә монда кунаклар да килә, менә безнең әтиәниләр дә киләләр бу бәйрәмгә. Әлбәттә, анда салюты да була, концерты да була, барсы да була. Шуны карарга да гомумән якыннар белән очрашу, туганнар белән очрашу, Казан мәркәз белән яңадан бер күз салып чыгу, менә горурлану, Nindedir bir tuğarlı bağlı oyunu koyayım. Biz bitti. Һәм җәйдән күзгә күчү чоры да үзенә күрә. Шулай ансы да бар. Әзгенә моңсурак булса да җәйдән соң әлбәттә. Эш чоры башлана. Безнең өчен артистлар өчен дип әйтгәндә гастрольләр башланып китә алла берсә. 30 август айында алла берсә пирамида концертлар залында бит әле безнең Болгар радиосы концерты була. Кичке 6-да алла берсә. Анда инде кызыклы уеннар да, анда интерактив та була. Анда бик күп артистлар була. Анда безнең инде репетиторларга күптәннән бара, буларга әзерлек бара. Бу елдагы шагына түгел, бу башка төрле була. Монда тамашачылар да тик кенә утырмаячак, аларның мөмкинчелек бирелә шундый, алар мөмкин рәхәтләндереп сәхнәгә чыгып, үзенең яраткан җырчысын игълан итү мөмкинчелеге дә булырга мөмкин. Шуңа күрә моны килеп күрергә кирәк. Катнашырга кирәк. Кызыклы булырга тора. Рифат, иҗат гастроль дигәннән иҗаттан инде яңалыклар барсын. Иҗатта елдагыча яңа программа, яңа җырлар, менә төркемдә әзгенә алышынучылар бар, яңа музыкантлар. Быел инде бөтенәй тере тавыш белән, бөтенәй тере музыкальный белән эшләп бетермәкче булып карыйбыз, ничек барып чыгар. Күпчелек аранжировкалар белән бит инде барадыр. Хәзер менә шулардан арынып, только живой белән тере, жанлы тавыш белән эшләргә дигән исәп. Аллах Тәгаләдән тора. Шактый кызык иде. Булай дип әйткәч, нимәк бардай була Алла бирсен. Иншалла шулай булсын. Менә бит әле социаль челтәрләрдән карап күзәтеп барабыз. Йорт салып башлаган идегез, бик каты зур булды бугай. Мен аны фундамент салган мизгилләрен генә хәтерлим. Әйтәм, моңа бетон каян җиткерер икән бу да, кирпич каян җиткерер икән дип. Ул үлчәгәндә бәләкәй кебек күренде. Ясый башлагач, бик артык зур түгел ул безнең бер катлы гына, зур түгел. Аны теге шулай камерадан гына шулай күренгәндер ул. Инең эше теге юкка гына әйтмәгәннәрдер, идип иясен башлаган беткән әкрен генә бара, Аллаһ Тәгалә ярдәмен биреп тора. Иншалла. Алла бирсен. Гомумән менә җәй ничек уза? Шул и мәшәкатьләре беләнме, яисә иҗатны да читтә калдырмыйча барсын да бергә алып барасызмы? Барсын да бергә инде. Иҗатка гына да кирип шумып булмый, анда да әзгенә ял кирәк, башка пауза кирәк. Төзелештә дә көне-төне анда гына да эшләп булмый. Анда инде егетләр, анда эшли торган егетләре бар. Мин анда барып, күз салып, кулак салып, шунда күз кулак булып торасыз инде. Икесендә бергә алып барырга тырышам. Менә шул. Кондиционерлы машинаңа кирип йоклыйсыңмы? Өеңдә дә кондиционер бармы дип сорыйсы килә башлады инде. Өйдә кондиционер юк. Өйдә юк кондиционер. Тәрәзәгенә штурлар бар. Укыябыз, кичкә ачабыз, җилләтәбез. Машинада бар кондиционер, Аллага шөкер. Репертуарга килгәндә, Рифат, нинди җырларга өстенлек бирәсез? Менә соңгы вакытта сезнең шундый мәгънәле, уйландыра торган җырларыгыз күбәйдәме, артты? Менә җырларга килгәндә, белмим, бу минем мәктәп белән барадыр инде. Салават абыйда укулар, эшләүләр, иң беренче сүзләренә игътибар итү. Бу җыр кая илтә, кемгә эләгә, кемгә бәрелә, нәрсә турында ни әйтәсе килә бу җыр белән дигән әйбер баштан. Аннан соң инде әлбәттә көйсез бит инде шулай ук булмый. Һәм аннары аранжировкасы әлбәттә ансыз тоже булмый. Анардан да роль барсына да, һәм башкаручыдан да тора. Ул әйбәт җыр булырга мөмкин, но минеке булмаска мөмкин. Аны мин җиткерә алмаска мөмкин. Ул шундый гына җыр булырга мөмкин, җиңел генә. Менә миңа туры килә торган булырга мөмкин. Менә барсы да тәңгәл туры килгәндә генә матур, мәгънәле, төпле, фикерле җыр килеп чыгадыр. Бөтен нечкәлекләрен исәпкә алырга кирәк. Барсы да. Рифат, менә Рифат Зарипов дигәч, энергиялы җырчы күз алдына киләме? Рифат Зарипов чыгыш ясый дигәч, тамашачы да ничектер җилкенеп китә, ниндидер менә шундый сюрприз тамаша. Энергия каян аласыз? Илһам чыганагы кайда ул сезнең өчен? Нәрсә ул? Аллаһ Тәгалә шулай яраткан, шулай тудырган, шул урында, шул мезгилдә шундый мөмкинчелекләр биргән. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән. Һәм энергияны мин шулай тамашачыларга да энергия бирәм, һәм шул тамашачылар миңа үзләренең кул чабулары белән, шундый менә сезнең җылы сүзләр белән, мине ул канатландыра, миңа шушы энергия бирә.
Булай булгач бик тә әйбәт. Инде Аллаһның истә тотуы бик тә күркәм. Эшләрегез уңмысын алга таба да Рифат.